İsəmisiz məxtəram tanışır. Siz turdan-tur efirdə Türkiye Ovaza Radyosu'dan Tatar tilindəgi topşularını tınlaysınız. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا Ankara, راديو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es La Voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا Ankara رادیو صدای ترکیه. دا ترکیه غرب رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadguri Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye Ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Jeddah Radio Muryat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este Radio Voz de Türkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovaza Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Teatr yoktılıkka, nurga ilti. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда сүз Түрксой халыкара театр фестивале турында барачак. Фестиваль бүтән төрки дөньяны бер сәхнәдә уртак эстетик хис белән берләштерә торган гаҗәеп сәнгать күпере. Әзер булсагыз, пәрдәләрне ачабыз, утларны яктыртабыз һәм төрки дөнья йөрәге типкән сәхнәләргә гаҗәеп сәяхәткә чыгабыз. Түрксой төрки дөньясындагы тугандаш халыклар арасында күперләр төзүче һәм уртак үткәнебезне, тарихыбызны һәм цивилизациябызны яклаучы иң абруйлы мәдәни оешма. 1993 елдан бирле ул безнең борынгы мирасыбызны сәхнәдә, әдәбиятта, кинода һәм фольклорда җентекләп саклап килә. Ул чынлыкта безнең уртак географиябыз һәм хәтеребез. Бу оешма бөтен төбәкне бер имән агачының тамырлары кебек берләштерә. Күктөрек язмаларыннан яңгыраган аваздан алып, Дәдә Коркутның акыллы сүзләренә кадәр, Манас эпосының хисләреннән алып, уртак халык әкиятләренә кадәр барлык мәдәни байлыкларыбыз да шушы агач күләгәсендә яңадан туа. Безнең телебез аның белән үрелеп бара, һәм әдәбиятыбыз чикләрне узып китә һәм аның аша киләчәккә илтә. Һәм әлбәттә бу әдәби һәм мәдәни мирасның, сүзләрнең, рухның һәм тарихның җанына торган иң тылсымлы урыны һичшиксез сәхнә. Төрки дөнья театр үзенең гасырлар буена туплаган даһилеген, халык авыз иҗаты мәдәниятен, дастаннарын һәм заманча драматургиясен сәхнә нуры астында шедеврларга әйләндерә бара. Һәр пәрдә Бакыдан Ашхабадка, Бишкәктән Әнкарага кадәр уртак газапларыбызны, өметләребезне һәм уртак тамырларыбызны чагылдырган көзгө. Һәм бу борынгы агачның иң яшь һәм иң җанлы ботакларының берсе театр сәнгатенең фестивале.
Нәкъ менә шушы ноктада төрки дөньяның яшь театр төркемнәре, сәхнәдә тырышып эшләүче яшь актерларыбыз һәм барлык театр сөючеләр өчен бик мөһим хәбәребез бар. Төрки географиясының иң абруйлы мәдәни җыеннарының берсе булган һәм әле дә яшь имән агачы кебек үсеп килүче Халыкара Тюрксой театр фестивале узган ел 3нче тапкыр пәрдәләрен ачты. Гасырлар дәвамында буыннан буынга эпик традицияләрне тапшырып килгән һәм 2025 елда төрки дөньясының мәдәни башкаласы дип игълан ителгән Казакъстанның изге Мангыстауның рухи йөрәге Актау бу зур бәйрәмне кабул итте. Бу 3нче фестиваль безнең өчен тарихи борылыш ноктасы булды, чөнки ул сәхнә шикләрен тагын да киңәйтте һәм беренче тапкыр Венгриядән катнашучылар өчен ишекләрен ачты. Тюрксой гомум сәркатибе Султан Раев үзенең ачылыш сүзендә ассызыклаганча, театр ул сәхнә сәнгате генә түгел, ә халыкларның җаннарын берләштерүче һәм үткәнне киләчәккә алып баручы уникаль мәдәни күпер. Сәхнәдә артистлар роль генә уйнап калмый, ә бөтен милләтнең җанын һәм уртак кыйммәтләрен дә ачып сала. Фестиваль дәвамында Казакъстан, Кыргызстан, Азәрбайҗан, Төркмәнстан, Төркия һәм Венгриядән килгән театр мәктәпләре һәм коллективлары үзләренең иң күренекле әсәрләре белән тамашачыларны әсир итте. Төрки дөньясының дуэйны Әсәнәле Ашимов һәм дөньякүләм танылган режиссер Барзу Абдуразаков кебек осталарның катнашуы бу сәхнәгә бөтенләй башка көч өстәде. Бу 3нче зур җыелыш гаҗәеп ябылу тантанасы белән тәмамланды. Төрки дөньяның бай тарихи хәтере белән бүләкләнде. Яңа сәхнә формаларын эзләгән өчен бүләкне кабул итүче ил Казакъстанның уртак эпосыбызны заманча телдә чагылдырган Короğlu спектакле яулады. Актуальлек өчен бүләк 80 чиләк һава спектакль өчен Венгриянең Бешбакча театрына бирелде. Иң яхшы актерлык дуэты өчен бүләк Төркиягә, хикәяләүче һәм Җәллад спектаклендәге Бурса дәүләт театрының искиткеч уены өчен бирелде. Кыргызстан командасы үзләренең тирән мәгънәле соңгы хат әсәре белән тарихи теманы иң яхшы сәхнәләштерү өчен бүләккә лаек булдырды. Халык хәтеренә сак мөнәсәбәт өчен бүләкне Азәрбайҗанның Шәки дәүләт драма театры Дар агачы пьесасы өчен алды. Пьесаның иң яхшы музыкаль интерпретациясе өчен бүләкне үз көйләре белән тамашачыларны әсир иткән Үзбәкстанның Кабил һәм Хабил пьесасы алды. Милли мәдәни традициянең иң яхшы сәхнә интерпретациясе өчен бүләк Төркмәнстанның Бәйрәм хан Төрекмән пьесасына бирелде. Күргәнегезчә, бу фестиваль төрки дөнья театрларына уртак тел табу һәм төрле географияләрдән режиссерлар һәм актерлар өчен берләшү өчен бәяләп бетергесез мөмкинлек бирә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, төрки дөньяның төрле почмакларындагы яшь театр төркемнәренә, яшь актерларга һәм йөрәкләре сәхнә өчен тибә торган барлык артистларга мөрәҗәгать итәбез. Бу сәхнә сезнең сәхнәгез. Сезнең йөрәкләрегездәге сәнгатьне безнең географияның уртак рухы белән берләштерергә һәм сәхнәләребезне үзегезнең осталыгыгыз белән тутырырга чакырабыз. Бу фестиваль үз талантыңны дөньяга күрсәтү һәм уртак тамырларыбызны кабул итү өчен искиткеч һәм уникаль мөмкинлек. Борынгы уртак мәдәниятебезне сәхнәдә чагылдыру тугандаш илләребезне тагын да якынайтачак. Бу зур сәнгать күперен бергә ныгыту өчен киләчәк фестивальләрдә катнашуыгызны чын күңелдән телибез. Пәрдәләрегез һәрвакыт ачык, алкышларыгыз мул булсын. Театр яктылыкка, нурга илтә. TRT Türkiye Ovazı dünyanın her почмагында тәүлек буе сезнең белән.
nogayça nasihatler. Köp sıyılı tınlavuşlarımız bu yuma Kudayga açılgan terezeler baresinde habarlasamız. Rabbimiz Hak Teala er menzilden tabakadan, er alemden taypadan, er bir zattan özünü körsetiyek terezeler, özünün barlığını, em birliğini bildiriyek şahatlar, bağlar salgam. Em er bir kökrökte telefonlar taslagan, er bir insan kalbinden Allah'a yöneyse sonu kasında tapkan, ol terezelerden karasak Kudaydın barlığına em birliğine köz bünen körgöndöy inanırmız. So terezeler sanga kelmey barı mahluk baresince köp bolup nav alemdin er yagını tolturgan. Burunguda sosunlardan bir kesegini aytkan edik. Bu yuma em keliyekte Kuday nasip berse bizge ürengen em sügönümüz bazı hakikatban manelerdi sizlerge aktaryak biz. Su terezelerden birevi nav hakikat bolgan. Munavu alemdeki yaratılgan mahluklardan birbirevine kömegi, em birbirevinin acatına cevaplar bergeni, er birevinin birbirevine tayanganı, yaslanganı, bar bolgan, bir yaratuşu koluman, tarbiyalanganını eslerimizge körsetken, bir ökmetüşü zattın, idaresinde turganın, bir tek Mevla em haktın, küşü sonsuz Allah'tın, kızmatında bolganın baremizge körsetken. Nege dese yerdeki yanlı barı mahluklardan yaşavına kerekken neşe zattı pisirgen aldığın künden başlasak em takmışilik etken aydı soga eklesek em savlemen havadın tagı sudun arzaktın yan tasıgan mahluklardın yardımına yugurganın em neşe yanvarlardın insanlardın kömögüne yugura berip barganın em gevdemizge salıngan barı müşelerimizden birbirevinin kömögüne yugura berip ketkenin em aşalgan aslardın zerrelerinin barı er bir müşe işinde bir düzenmen tizilip etler minen süyöklörge kerek bolgan er yerge yugurup yetişkenin bara barşa eslesek bir Allah'tın barlığını tagı em birliğini yengilşe anlarmız. Atlarını anganımız, tagı anmaganımız, neşe mahluk var bolsa, ne esi var ne yanı, tek akıllı yanlı day, birbirevini tanıgan day, yardımlasıp turganlar. Sanga kelmez barı iste, kömöklesu kanunuman, em maramat esasıman, kömökleşken mahluklardan, birbirevine yardımları, birbirevinin acatına hemen cevap vergeni, birbirlerine kuş bergeni
elbet tezok aşık betten bir tek vahid birev bolgan er mahluk soga muhtaç baresinin acatını bir basına berüşü samet bolgan bir Rab'dın isi ekenin bildirgen. Sosu aller, barı isler, hikmet bilen iyigiligin, maramat em yomartlığın, barı estin körgönü bir Allah'tı körsetken. Barı sosu mahluklardın, küşü sonsuz yaratuşu, tagı maramatı sonsuz, em yomartlıkta şeti yok, bar bolganı muhakkak, yaratuşu Allah'tın, kızmatçısı, memurları, em sanyatıman barı, yaratkanı mahlukları, bolganını körsetkenler. Munşa hesap kitappan, ölçem bilen yaratılgan nav mahluklar baresi, sosa allerimen barı, kuday betke karatkan, üyken terezeler bolgan. Yaratılgan er zatka, sosiyaktan karansa, yaratuşu hak Allah, aşık betten körüngen. Er mahluktun er ali, er sıfatı kasiyeti, bastan uşka er birevi, tagı savlay bara barşa, hak kudaydı körsetken, sansız terezeler bolgan. Endi ey iflas etken, özünü esli bilgen felsefeci adem. Nav begükön terezege, kaysı sözde aytiyaksın. Senin tesadüfün, soga, eş karışalarma. Sağlıkla kalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tamaşalar, Türkiye Ovaza Radyosu'nun Tatar tilindagi topşuları şuşunun bilen oxirine yaqinlaştı. Elege biz sizin bilen sağollaşabız, efirde kilesi uçaşığa kadar.